Карагыданы, аттың ялы нинди озон болуп кеткен, толкынланып, жерге тиеп тура. Койрого нинди куйы, озон, осы бидиреленип тура. Аяктары аяктары нинди купшы, түз, матур. Аяктарында каты тояктары бар. Ат сапканда тояктары жерге сыкылдап тура. Цык. Әйдәгез бергәләп сыкылдап карайык әле. Цык. Ат бесән ашай. Уга ашарга тип, атлыксага бесән алгандар. Күп итеп бесән әзерләгәннәр. Аттың тояктары ташулда авыртмаһын өчен дага әзерләгәннәр. Хәзер аттың тоягын хандалга алып, сүкеш һәм сөй менән дага беркетеп куйырлар. Атыбыз рәхмәт әйтер, куаныр.